أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хәдистә әйтә: "Әл хайру ма'a акабирикум." Хәерлелек, ягъни бәрәкәт, яхшылык, бәхет ул сезнең олыларыгыз белән ди. Ма'a акабирикум, ягъни олыларыгыз белән бергә ди. Олыларга хөрмәт, олыларга тиешле дәрәҗә булганда гына шушы хәерлелек, бәрәкәт, бәхет була ала. Олы дигәндә динебездә билгеләнгән ул хөрмәткә лаек булган кешеләр. Хөрмәтләү диндә ул гыйлем, тәкъвалык, изгелек кылу һәм олы яшьтә булу белән исәпләнә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә: "Ләйсә мин уммати ман лам юҗилла кабирана ва ярхам сагирана ва ягриф лиалимина хаккаху." Минем өммәтемнән булмас шул кеше, кем олыларыбызга хөрмәт күрсәтмәсә, аларның кадерен белмәсә, кешеләребезгә мәрхәмәтлек кылмаса һәм галимнәребезгә хакын, галимнәребезгә карата хакын белмәсә. Һәрбер гыйлем иясе мөселманнар өчен ул хөрмәтле кеше һәм бу заманнан заман башланудан бирле килә. Ул синең укытучың булсын, ул башка галим булсын, сине укыткан яки укытмаган галим булсын, ул синең атаң яки кардәшең яисә туганын, яисә туганың булмасын, һәрбер гыйлемле кеше ул дәрәҗәгә, ул мактауга, ул Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәгә, мактауга һәм кешеләр арасында хөрмәт итүгә лаек. Хөрмәт ителүгә лаек. Һәм шулай ук олы яшьтәге кеше Чәче чал, чал чәчле кеше ул динебездә хөрмәтле һәм ихтирамга лаек булып санала. Ул безнең ислам тәрбиясендә электән үк килгән һәм менә шушы динсез вакытлар инде ул тәрбияләрне юкка чыгарып, ул күренешләрне һәм ул мөнәсәбәтне юкка чыгарды. Безгә инде шушы мөнәсәбәтләрне торгызу һәм аларны булдыру бурыч булып тора. Чөнки җәмгыятебездә күренә, галимнәргә Ихтирам юк. Хәзерге вакытта гыйлем ияләре на гыйлем ияләренең гыйлемнәре бөтен кешегә инде барып җитә. Чөнки хәзерге вакытта мәгълүмат чаралары нык эшли. Һәрбер кеше вәгазьләр укый, вәгазьләр тыңлый, китаплар укый һәм шуның белән инде гыйлем галимнәрнең сүзләре бөтен кешеләргә барып җитә. Һәм күп кенә ишетергә туры, туры килә, күп кешеләр ул галимнәрне тикшерә башлыйлар, ул фәлән нәрсә язган, ул фәлән нәрсә әйткән дип, менә шушыларны тикшерү ул безнең эшебез түгел. Чөнки гыйлем иясе ул үзенең аның бар дәрәҗәсе Аллаһ Тәгалә каршында һәм гыйлем дәрәҗәсе бар аның. Без ул дәрәҗәгә җиткәнчегә кадәр без аларны тикшерү хакыбыз юк. Шуңа күрә без, әлбәттә, аларны, аларның барысын да ихтирам итәргә тиешбез һәм гыйлем иясен Аллаһ Тәгалә билгеләгән дәрәҗәгә күтәрергә тиешбез һәм аларга Аллаһ Тәгалә билгеләгән хакларыбызны үтәргә тиешбез. Шулай ук олы яшьтәге кешеләргә карата да хөрмәт ул безнең гамәлләребездә, сүзләребездә чагылырга тиеш. Без җәмгыятьтә күрәбез, Ишеткәнегез бар, мактаналар, менә фәлән хәтле безнең картлар йортлары ачылды дип мактаналар. Ул мактану сүзе түгел, ул хурлык. Ул җәмгыятьтә олыларга карата хөрмәт булмауның дәлиле булып тора. Гаиләләр таркала, ата-аналарга карата хөрмәт юк. Ул мескен әби-бабайларның. Хәтта күпчелегенең балалары да исән. Ул балалары аларны шунда бикләп куйганнар, сез шунда яшәгез, сезгә рәхәт булыр дип, шулай итеп куйганнар. Бу, әлбәттә, шушы җәмгыятьтәге динсезлекнең һәм дини тәрбия булмауның нәтиҗәсе һәм күренеше булып тора. Әлбәттә, бу инде шушы диннән читләшү һәм диннән ерак булу сәбәпле барлыкка килде шушындый күренешләр. Һәм без Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә аның сирасын укып, аның әхлагын күреп, без аның әхлагын үзебезнең тормышыбызда ашырырга тырышырга тиешбез һәм бу безнең бурычыбыз булып тора. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи безгә үрнәк булып тора һәм без аның тарихын укып, аны өйрәнәбез һәм үзебезнең яшәешебездә аны барлыкка китерергә, булдырырга тырышырга тиешбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына бер вакыт аның абыйсы Габбас килә. Пәйгамбәр саллаллаһу ата-анасы бала чакта ук вафат була. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең абыйлары Мосылман булган абыйлары аны яклаган, аны ихтирам иткән абыйлары аңа якын булганнар. Һәм әлбәттә ул аларга тиешле мөнәсәбәт күрсәткән, хәтта кәфер булганнарын да ихтирам иткән. Инде мосылман булганнарына әлбәттә аеруча игътибар биргән һәм мәсәлән Габбас, аның абыйсы Габбас Аның янына килгәндә, ул аны каршы алып баса торган булган, һәм китерелә менә риваятьтә, ул басты, аны каршы алды, аның маңгаен үпте һәм дә әйтте, кемнең үзенең абыйсы белән горурланырга теләге бар, ул горурлансын. Менә бу минем абыем Габбас, диде. Һәм Габбас, әлбәттә, бик тәэсирләнде ул сүзләрдән. Ничек инде пәйгамбәр баса, мине хөрмәт итә һәм мине шулай итеп әйтә дип, ул бик тәэсирләнде шушындый сүзләр. Һәм Гомәр радиаллаһу анһу үз вакытында хәлифә булганда, шулай ук хөтбә сөйләгәндә әйтте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең абыйсы Габбасны бала үзенең атасын хөрмәт иткән кебек хөрмәт итә иде. Шуңа күрә олы яшьтәге кешеләргә карата хөрмәт бала үзенең атасына нинди хөрмәт күрсәтергә тиеш, шундый рәвештә булырга тиеш. Һәм риваять ителә, Гомәр радиаллаһу анһу, Госман радиаллаһу анһу, инде пәйгамбәр вафат булганда, Габбас Габбас үтеп барганда алар аттан төшеп, басып аны хөрмәтләп, сәламләй торган булганнар. Аннан соң инде кире атка менеп утырып китә торган булганнар. Чөнки пәйгамбәр саллаллаһу абыйсын хөрмәт итә торган булган, алар аңа ияреп шундый ук хөрмәтне күрсәтә торган булганнар. Бу әлбәттә безгә үрнәк булып тора. Үзебезнең, беренче чиратта үзебезнең абыйларыбызны, әти-әниләребезне, абыйларыбызны, апаларыбызны һәм туганнарыбызны хөрмәтләү, ул безнең ата-аналарыбызны хөрмәтләү дәрәҗәсендә булырга тиеш. Инде әлбәттә без мусульман булган, олы яшьтәге галим булган, олы яшьтәге кешеләрне әлбәттә инде тәкъвалы мәчеткә йөри торган, озак вакытта озак вакытлар инде мәчеткә йөргән шундый дәрәҗәле бабайларыбызны һәм әлбәттә шушындый дәрәҗәле апаларыбызны без хөрмәт итү хөрмәт итү бездә чагылырга тиеш. Бу шулай ук сөннәттән булып тора. Сөннәтне үтәүдә булып тора. Һәм Габбас радиаллаһу анху абыйсы, ул үзе аңа карап тәкәбберләнә торган булмаган. Бер вакыт аннан сораганнар, кем олырак дие, синме я пәйгамбәрме диде. Ул әйтте, ул миннән олырак, ләкин мин аннан алда тудым диде. Ягъни ул аның пәйгамбәр пәйгамбәрнең аңа карата булган хөрмәте аның эчендә тәкәбберлек хисләрен барлыкка китермәде. Ул аңа карап, менә мине ничек олыйлар дип мактанып йөрмәгән. Ул киресенчә Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, үзенең дәрәҗәсен белгән һәм дә пәйгамбәр саллаллаһу пәйгамбәр булуын һәм аннан яшь яшькә яшькә кечерәк булуына карамастан аны хөрмәт итте, чөнки ул аннан гыйлем ала һәм галимне галимгә карата шундый хөрмәт булырга тиеш. Анын яшенә карамастан, анын гыйлемен хөрмәт итергә тиешле, анын эчендә йөрткән белеме, Коръән һәм башка мәгълүматларны хөрмәт итү йөзеннән шушы галимгә хөрмәт зур булырга тиеш, анын яшенә карамастан. Һәм шулай китерелә Зәйд ибн Сабит радиаллаһу анһу. Зәйд ибн Сабит ул яшь кеше була, ул Ансарлардан була, Мәдинәдә яшьләрнең, исламны кабул иткән яшьләрнең беренчеләре булып тора һәм ул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи тарафыннан Коръәнне язырга шундый вазифа бирелде аңа. Шуларның берсе иде, Коръәнне язучыларның берсе иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи укый яза белми иде һәм ул аңа вахи итеп иңгән Коръән аятларын үзенә чакырып билгеләнгән кешеләргә яздыра иде. Һәм шуларның берсе Зәйд ибн Сабит иде. Шушы Зәйд ибн Сабит бер вакыт атына атланырга килгәч, Габбас, шушы Пәйгамбәр саллаллаһу абыйсы, Габбас инде ул вакытта 70, 60, 70 яшьлек бабай була. Ул аның атын җөгәненнән тота да аңа утырырга булыша. Шунда Зәет әйтә, Тукта, нишлисең, син бит олы яшьтәге кеше, нигә миңа булышасың, ди. Габбас әйтә, безгә ул галимнәрне хөрмәт итү тиешле, диде, һәм шулай итеп ул аңа булышты. Аның яшь булуына, инде аңа бер 15-20 яшь булгандыр ул вакытта. Шундый яшьтә булуына карамастан, аны хөрмәт итеп, аның, чөнки ул аның дәрәҗәсен белгән. Бу Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗә, аның гыйлеме, аның Коръән белүе, Коръәнне белүе, Коръәнне оста, оста итеп укуы, әлбәттә, бу алар өчен дәрәҗә булып торган һәм алар шул дәрәҗәне хөрмәт иткәннәр. Һәм бер вакыт Әбу Умама радиаллаһу анху дан китерелә хадис. Бер вакыт без дие утыра идек, Пәйгамбер саллаллаһу янында Әбу Бәкр, Гумар, Әбу Губайда ибн аль-Җаррах һәм башкалар утыра иде анда дие. Шул вакытта Әбу Губайда инде ул олы яшьтәге кеше була. Пәйгамбер саллаллаһу су бирә эчәргә. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу аңа әйтә, син олы яшьтәге кеше, олы яшьтәге кеше, син беренче эчә башла дип, аңа пәйгамбәр була торып та, аңа беренче булып эчәргә бирә, олы яшьтә булуын хөрмәт итеп. Һәм бу, әлбәттә, безгә үрнәк булып тора. Һәм шушы кешеләрне хөрмәт итү ул Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгаләгә шөкер итү, Аллаһ Тәгаләне мактауга булып мактауга керә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, Инна мин иҗлалиллаһи икрама зи шәйбәтил муслими ва хамил Курани гайрил гали фихи вал җафи анху ва икрама зи султанил муксит. Өч төрле кешене хөрмәтләү Аллаһ Тәгаләне олылауга керә. Ягъни шушы өч төрле кешене кешегә хөрмәт күрсәтү Ул Аллаһ Тәгаләне олылауга, Аллаһ Тәгаләне мактауга керә. Һәм киресенчә, аларга карата хөрмәт күрсәтмәү ул Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгаләне олыламауга керә. Беренчесе ул чал чәчле мусульман кеше. Мусульман кеше намаз укыса, олы яшьтәге булса, аңа хөрмәт итү тиешле. Аны хөрмәт итү тиешле. Ул синең туганыңмы, туган түгелме, монда әйтелмәгән аның турында. Олы яшьтәге мусульман кеше аны хөрмәт итү тиешле. Һәм кем аны хөрмәтләми, ул Аллаһ Тәгаләгә карата вазифасын үтәми булып чыга. Һәм икенчесе ул Коръәнне белүче, яисә икенче төрле әйткәндә галим, дин галиме, ул шулай ук инде хөрмәткә лаеклы һәм аны хөрмәтләү Аллаһ Тәгаләне олылауга керә. Һәм өченчесе ул гадел җитәкче. Гадел җитәкчене хөрмәтләү ул Аллаһ Тәгаләне олылауга керә. Шушы өч төрле кеше ул аларның дәрәҗәсе Аллаһ Тәгалә каршында өстен, биек. Һәм шушы дәрәҗәне белеп, белгән кеше ул Аллаһ Тәгаләне мактый. Мактый торган була. Ә кем шул дәрәҗәне белми, ул киресенчә Аллаһ Тәгаләне мактамый торган булып чыга. Аллаһ Тәгалә шушы вәгазьләребездән гыйбрәт алып, безгә үзебезнең әхлакларыбызны яхшыртырга һәм галимнәребезгә, гадел җитәкчелебезгә, галимнәребезгә, олы яшьтәге олы яшьтәгеләребезгә кадер-хөрмәт күрсәтеп, аларның дәрәҗәләрен белеп, белеп яшәргә яшәүләребезне насыйп иләсә иде һәм Аллаһның рәхмәтенә ирешүләребезне насыйп иләсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.